Исәнмесез, эфирда пенжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба бүгенге көннең төп темалары турында. Берничә бармагын югалткан гадәттән тыш хәлдән соң механик суд каршына басачак. Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел медален тапшырдылар. Чаллыда фронтовикларны котлаулар дәвам итә. 63 яшьлек механик гадәттән тыш хәлдән соң суд каршына басачак. Анда эшче берничә бармагын югалткан. Исегезгә төшерәм, бәхетсезлек очрагы узган ел Тукай районында булган. Тикшерү фикеренчә, бу хәл слесарьны саклагыч киртә булмаган шартларда эшкә керткән баш механик гаебе белән килеп чыккан. Бу хезмәтне саклау кагыйдәләрен бозу дип аңлатты Тукай районы прокуроры Руслан Галиев. В ходе предварительного следствия установлено, что работник предприятия, находясь в контейнере, предназначенном для размещения дизельной электростанции, поскользнулся из-за мокрого грунта на обуви. Пытаясь сохранить равновесие, он задел лопасти вентилятора радиатора. Из-за этого он получил тяжелые травмы, в том числе ампутацию нескольких пальцев на левой руке и переломы. Күзәтчелек ведомствосы гаепләү бәяләмәсен раслады, шуннан соң җинаять эше карау өчен Тукай районы судына җибәреләчәк. Күз яшьләре белән бәйрәм каршылый. Бөек Ватан сугышында җиңү юбилее уңаеннан яр Чаллыда ветераннарны котлауны дәвам итәләр. Үзәк район башлыгы Фидарис Хабибуллин һәм шәһәр советы депутаты Әхәт Галиветдинов тыл хезмәтчәне Тәлгат Сәлиханов та кунакта булдылар. Ул Россия президенты исеменнән Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел медале белән бүләкләнде. Тулырак киләсе минутларда. Сугыш туктаган елларда мин 14 yaşta idim. Хәтта сугыш еллары узганга 80 елга якын вакыт узса да, 93 яшьлек тыл хезмәтчәне ул вакытларны күз яшьләре белән искә ала. Тәлгат Сәлиханов ТССРның Мөслим районы Татар Шураны авылында туа. Бөек Ватан сугышы елларында колхозда төрле эшләрдә эшли. İş pişmakı kızı flajokunu tutup gider. Сугыш bitti diye bir opa bizde babaylarga edrak onda Küstene gitti de bir yumurka, bir kıymak, iş yumurka. Babay bitti, soğuşun suyun içinden başka eybir yoğundu. Kiletlerde boş, kilet idenlerde. Şurcularda benim görgenler, oşadı kışıtkan oşap, gımır ettik, buna şu yaşka ettim, kışıtkan oşap. 1952 елдан 55 елга кадәр Ирак көнчыгышта Артемов шәһәрендә армиядә хезмәт итә. Соңыннан туган колхозында эшләвен дәвам итә. Poligonda булдык, бомбардировщикларга урын әзерләдек. 3 елда 3 ай хезмәт иттем. Бүген Үзәк район башлыгы Фидарис Хабибуллин һәм шәһәр советы депутаты Әхәт Галиветдинов Россия президенты һәм шәһәр мэры исеменнән Тәлгат Сәлихановка Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел медален һәм бүләкләр тапшырдылар. Рөхсәт итегез. Сан күңелдән котлыйбыз. Күңелдән котлыйбыз. İskan oldu için. Шулай, Тәлгат Сәлиханович. Әле яшьләр кебек. Депутатлар исеменнән үзебезнең менә Ярчаллы шәһәренең барсы исеменнән дә сезгә сәламәтлек, узын гомер, матурлык яшәгәсен. Бездән менә шулай бәлки генә бүләк. 1958 елда тыл хезмәтчәне Донбасска күчеп килә. Анда 32 ел шахтада чистарту забоенда эшли. Ярчаллыга 89 елда кайта. Хатыны белән 2 бала үстерәләр. Хәзер аның 3 оныгы һәм 4 оныкчыгы бар. Менә памяти субханалла. Бөтен фамилияларны, бөтен исемләрне, служакларны, бөтен нәрсә белә. С кем, какого года менәсе, как служили. Бәхетлебез. Бирешмәскә, сез хәзер дөньяда ветеранлар, әз генә калдыгыз. Тәлгат Сәлихановның җиңүнең 80 елыгын ничек билгеләп үтәчәге турындагы сорауга тыл хезмәтчәне елмаеп, өстәл артында дип җавап бирде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Россия патриоты Чаллылы үлгәннән соң шундый зур бүләккә лаек булды. Михаил Насыров журналист булып эшли. Ләкин ул Донбасста барган вакыйгалардан читтә кала алмый. Ополченецларга һәм тыныч халыкка ярдәмгә киткән беренче иреклеләр арасында ул да була. 2014 елда һәлак булганы медальне әнисе Ольга Насыровага тапшырдылар. Тантаналы чара ватанны саклаучы укыган 38-нче мәктәптә узды. Ольга Насырова Михаилның үз китабы өстендә эшен төгәлләмәвен белгәч яза башлый. Ул тыныч халыкны яклау өчен Донбасска китә. Повестьта Ольга Насырова ополченецларның дошман белән тигезсез сугышы турында сөйли. Это была не Саур могила, где они чудом остались все живы.
и победили, вернее, отразили атаку 400 наемников с боетехникой в 12 человек. Тогда они вот действительно чудом, благодаря опыту командира, остались в живых. Он погиб позже. Михаил Насыров сугышчан иптәшләре белән Луганскига китә. Сугыш башлана, дошман ягыннан көчле атыш башлана. Ополченецлар ышык урын таба, ләкин алар барып җиткәнче аларның берничәсе яралана. Из укрытия уже Миша увидел раненого товарища. И он вышел под этот дождь из пулей, чтобы спасти. Ему это удалось. Шул чакта Михаил Насыров үлемгә китергән җәрәхәтләре ала. Сугышчан бурычларны үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен Чаллы үлгәннән соң Россия патриоты медале белән бүләкләнә. Ул сирәк бүләк дип санала. Когда жители Луганска особенно узнавали, что я вот приехал из Татарстана, интересуюсь подвигом нашего земляка, ученика вот 38-й школы Михаила Насырова, то все, значит, передавали татарстанцам большой привет. Республика халкыннан гуманитар ярдәм алулары турында да хәбәр иттеләр. Алар һәлак булган сугышчыларны хәтерлиләр һәм искә алалар. Михаил Насыровны туган мәктәбендә дә истә тоталар. Мәгариф учреждениесендә балалар концерт программасы әзерләгән иде. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Исемле эшләнмәләр арт-студия укучылары хәрбиләр өчен балчыктан тәлинкәләр ясаган. Инициатива керамика остасы Айгөл Хиббәтуллинаныкы. Элек ул аз керемле гаиләләргә ярдәм иткән, хәзер махсус хәрби операция зонасында булган сугышчыларга ярдәм күрсәтә. Иҗади шедеврларны осталар янында кунакта булган хәрбиләр үзләре дә безнең төшерү төркемендә бәяли алды. Балчыктан шедеврлар ясау гади эш түгел. Башта яшелмәкчеләр кулларын суга батыралар, аны балчык кисәгенә салалар. Аннары балалар ике куллап балчыкны кочаклап, аны өскә күтәрәләр. Мы проминаем, поднимаем и опускаем глину примерно по 2 раза, и потом уже раздвигаем нашу глину от центра к краю, прилагая силу всего тела, а не только рук. Фен белән тәлинкәләрне киптереп, махсус буяулар һәм штамплар ярдәмендә бизәү эшләре башлана. Написал на ней пожелание «Ждем с победой». Посвятил эту тарелочку военнослужащему с позывным «Кошмар». Желаю ему поскорее вернуться домой к своим родным и близким. Күрше кабинетта да актив иҗат процессы бара. Егетләр хәрби хезмәткәрләр өчен гуаш белән рәсемнәр ясый. С начала момента СВО они отправляют все время свои открытки, рисунки. К каждому празднику стараются что-то нарисовать для наших военнослужащих, подбадривающее такое, поддерживающее, чтобы душу радовало, что не все так мрачно. Вообще нормально, вам скажу, что еще и с нашим флагом, еще татарским, это вообще прекрасно. То есть уже сразу будет знать, чья тарелка там, и кто там вообще присутствует в этом блиндаже. Хәзер мудрый кушаматлы хәрби хезмәткәр реабилитация уза. Яралануына карамастан сугышчыларга ярдәм итүен дәвам итә. Без бергә үзәге волонтерлары белән бергә гуманитар ярдәм җыялар. Бу юлы арт-студия аларга балалар рәсемнәрен тапшырды. Керамика остасы сүзләренә караганда, хәзер алар медикаментлар һәм озак вакытлы саклау продукциясын җыя башлыйлар. Бу эшкә һәркем кушыла ала. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бүгінгі нашылар, мен Роза Хабибуллина сіздің білән сау болашам, исән сау болығыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 28 февраля по 7 марта. Свежие камчатские деликатесы от производителя. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Аттестационный пункт «Надежность». Проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС. Телефон 70 76 20.